Өлкәдә игълан ителгән китап елы уңайыннан гына түгел, моңа кадәрле Ульяновск татар автономиясенең эш планында китапка татар язучыларына кагылышлы байтак чаралар булып торды. Төбәктә яшәп иҗат итүче татар язучыларының 2 елга бер тапкыр Каурый каләм изеннән дигән форумы дистәләгән сембер каләм иясен бер мәйданга җыя иде. Бирдә алар өчен Казан язучылары һәр төрле остаханәләр, семинарлар үткәрә. Иң мөһиме, алар җирле язучыларның иҗатына җентекләп анализ ясый, фикер тәкъдимнәрен әйтеп, киңәшләрен бирәләр. Өлкәнең Өмет газетасы базасында да ел саен язучыларыбызның китапларын әзерләү, җыю һәм типографиядә бастыру эше дә күптәннән җайга салынган матур гамәлләрнең берсе. Соңгы елларда гына да татар телендә дистәләгән китап басылуы төбәктә ана телендә иҗат итүчеләрнең күплеге хакында сөйли. Газетабызның беренче саныннан ук «Шигъри дөнья» дигән сәхифә чыгып килә. Менә шушы китаплары чыккан авторлар барысы да диярлек. Безнең газетаның инде без Равил абый Шафигуллин безнең шагыйрыбыз аны әйтергә ярата. Иләк формасында иләк ролен үти. Менә газетада басылып чыккан барлык шигырьләр дә инде шуннан соң китапка керәләр. Яки айрым авторлык китабына, яки безнең менә 4 басма басылып чыкты инде сембер язлары әдәби альманахы. Шунда үзләренең айрым китапларын чыгара алмаган авторларның иҗат җимешләре сембер язларында дөнья күрә. Татар мәдәният үзәгендә узган китап елын ачу бәйрәмендә танылган язучы Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Камил Кәримов исә Казан утлары журналын яшь язучылар өчен имтихан тоту мәйданчыгы дип атады. Әгәр Казан утларында басылгансың икән, син үзең язучы дип саный аласың һәм ул китап булып, һичшиксез син язучы булып таныласың. Мәгълүм булганча, киләсе 2022 елда беренче татар басма китабы чыгуга 300 ел булачак. Шул уңайдан бу көнне мәдәният үзәгенең күргәзмәләр залында татар китабы тарихына багышланган гаҗәеп тә кызыклы күргәзмә дә ачылды. Анда татар китабының гарәп, латин телләрендә һәм кириллицада басылган китап күчерелмәләренең фоторәсемнәре куелган иде. Заманалар үзгәрсә дә, татарда китапка булган хөрмәт һәм игътибар үзгәрешсез кала. Яшьләр, олылар, балалар арасында 2 төрле китап укыла. Ул басма китап, нәшр ителгән чын китап, кулга тотып, тикреп, ачып укый торган китап һәм электрон китаплар. Билгеле электрон китаплар безнең яшьләр арасында бик популяр. Без өлкән буын арасында без яратабыз китапны тотып, аның белән йокылап, исен иснәп, кулдан кулга җибәреп укый торган китапларны. Шуннан да әлегелектән укымышлы халкыбыз китапны яраткан, аны кадерләп, аш яулыкка төреп, бала кулы җитмәслек урыннарда гына саклаган. Нәрсә ул китап? Менә хатыттым мин, менә булай, китапны ачып. Һәм достым, минем кулдан китапны ала харап тартып, менә карап. Алар китапны алып, менә кул нәрсә калды? Дуга кылабыз. Дуга кылабыз. Менә күрәсезме? Димәк, Коръән, китап алар шул кадәр тыгыз элемтәдә. Безгә Коръән электрон вариантында килмәгән. Аны халык хәтеренә җиртә 300 ел калагына китапка бастырып бирә алган. Казан язучылары катнашында китапка багышланган чара Ульяновск татар җәмәгатьчелеге белән очрашу форматында узды. Ни кызганыч, карантин булу сәбәпле анда катнашырга теләүчеләрнең саны нык шикләнгән иде. Очрашуда сүз бүгенге көндә китапка мөнәсәбәт, әдәбиятка яшьләр килү, кайбер язучыларның әсәрләре хакында барды. Аерым алганда семберләрне аеруча бүген күпләр тарафыннан яратып укыла торган Нәбира Гыймаддинова, Айгөл Әхмәтгалиева, Гүзәл Яхина һәм Зифа Кадырова иҗаты кызыксындырды. Әлбәттә инде, узган гасырның танылган шәхесләре, классиклары турында да байтак кына сораулар булды. Туфан абый достойный. Шигырьне тоткан драматург. Ул аңа достойный. Менә карагыз хәзер, Туфан абый юк. Нинди генә экспериментлар китми хәзер сәхнәдә. Тамашасын тоташын. Ләкин тамашасы бер бара бүтән бармый. Туфан абыйга кат җырлый. Ул шул кадәр аның бөтен дөнья татарлары куя дип пьесаларны. Быелгы елның Ульяновск өлкәсендә китап елы дип игълан ителүе язучылар өчен генә түгел, ә укырга яратучылар өчен дә күп чаралар вәгъдә итә. Мисал өчен Закламый Каюм Насыйри үзәге 70 татар язучысының автографлары язылган китаплардан һәм төрле телләрдә басылган Коръән китапларыннан уникаль күргәзмәләр ачачак. Аның планнарында Казан язучылары белән байтак кына очрашулар да каралган. Ульяновскдан Рамис Сафин, татарлар.